Сәлем, дуслар! Мин Фәрит, һәм мин ярыш майданында. Сез Гулливерлар уенын беләсезме? Ул баскетбол. Мин сезгә хәзер аны күрсәтәм. Баскетбол сүзе инглиз теленнән алынган. Баскет кәрзин, бол туп дигәнне аңлата. Бу уен Мексикада барлыкка килгән һәм пак-топок дип аталган. Икенче фикер буенча баскетболның туган җире булып Америка Кушма Штатлары санала. Бер физкультура укытучысы балконга төпсез кәрзин элә дә уенчыларга шуңа туп атырга куша. Тиздән яңа уен бөтен Америкага тарала. Тагын бер елдан бу укытучы баскетбол уены кагыйдәләре дигән китап та бастыра. Нинди кагыйдәләр икән ул? Тиздән белербез. Фәнзил абый, баскетболның нинди кагыйдәләре бар? Баскетболның ул кагыйдәләре бик күп. Иң беренче кагыйдәләрнең берсе ул командный дух. Команда белән бергән булырга кирәк. Чөнки баскетбол уйнаганда бер нәрсә килеп чыкмаска мөмкин. Беренче, икенче тренировкаларда син күбрәк шөгыльләнәсең, күбрәк тренировкаларга йөрисең һәм синең барысы да килеп чыга. Син зур уңышларга ирешәсең, медальләр, кубоклар аласың һәм иң югары урыннарга дәрәҗәләргә барып җитәргә мөмкинсең. Фәритне безнең күп җиңүләр яулаган, күп ярышларда катнашкан егетебез бар. Хәзер ул монда чакырыйк әле. Килә Шамил, исеме Шамил була. Менә аны син барсына сырый аласың. Сәлем. Шамил, чемпион булу өчен нишләргә кирәк? Тырышырга кирәк, дустыңа ярдәм итәргә әзер булырга кирәк. Баскетбол уены җиңел түгел икән, читтән карап торганда гына. Ләкин бу буҗрага да әле бик ләгеп тә булмый. Миңа бу спорт бик ошады. Сезгә лайклар куегыз.